TMTV. Сәлем достар, эфирда мен Рифат Зарипов, балқым екен, демек жырлау тапшырын башлар вақыт. Матур иттеріп, көңіл иттеріп, жырлап, ойнап, бейіп, күліп, уздырып алла берсе бүгінгі тамашабызды. Шынки, бик қызық, бик көңілі, бик шәп болашағына хиш шегім жоқ. Ең теке ойыншылар бүгін бізде қонақта. Башладық! Шыннан да ең талантлылар, ең зауықлылар, ең шеберлер, ең güzeller, хамда міне деген Ғабдулла Кариев театр артистлары бізде бүгін қонақта. Таныштырып ұзиғалі. Менің оң яғымда отырып, мені Гатауллин Булат һәм Галимуллина Гүлназ. Кәйіфлер, хәлләр. Шәп, Аллаға шүкір. Әйбәт. Алай олғаныңыз әйбәт. Енді һәм сіздің күндәшләрігіз, сіз өзіңізге түгел, сізге қаршы ойыншыларыбыз бар. Шулай ук сіз білген бірге ижатта гүрләп, қайнап, театр сәңғатын дүр сілкітіп алға әйдеп барушы артистларыбыздың бірсі Калимуллин Фәнис һәм Файзуллин Алсу. Қәл әхуәлләр? Аллаға шүкір. Қайбет, сіз атты тегіп бұл айттырып отырған шыншектір тегіп мәктеп балалары шекілігіне болып кеттіңіз. Рәхәттәніп, еркен етіп, кейітіп, шыннан да супер еттіріп, бұл тамашабызны оздырып шығарға насип болсын. Мына енді бір-бірлеріңізді көрдіңіз, аңғаштыңыз. Ойын башланып кеткенше, әр команданың да бір исімі болырға тиіш. Сіздің команданың исімі нендей болады? Біз мәхәббәт күгәршіндері боламыз. Ай, бұл шауып алиғалі мәхәббәт күгәршіндеріні! Фәнис Калимуллин һәм Алсу Файзуллина командасы. Ғабдулла Кариев исемендәге Казан дәүләт яшь тамашачы театрының әйдә баручы артистлары. Тамашачы инде аларны дистәләгән рольләр аша таный. Алар шүрәле дә, убырлы да, карчык ролендә дә булган. Күп кенә спектакльләрдә бергә катнашканнар. Бер-берсен яхшы белүче Фәнис белән Алсуга уңышлар телик. Мәхәббәт күгәршіндеріне қаршы кімдер уйный икән безнең? Біз ойладық та, тиздән біздің театрыбызда премьера берса, Гаяз Исхақи әсәре бойынша Кәжүл шитек дип аталган спектакль булачак ул. Шуңа күрә без Кәжүл шитек дип аталарга булдык. Кәжүл шитек командасы. Булат Гатауллин һәм Гөлназ Галимуллина. Кариев театрының яшь өметле артистлары. Театр гына түгел, аларны бик күп спектакльләрдә берләштерә. Ике артист та бик тыйнак, ләкин җыр телле. Кәжүл шитекләр без. Мин шулам. Кәжүл шитек командасына қаршы мәхәббәт күгәршіндері. Бик зур рахмет. Жіктір мәхәббәт күгәршіндері шымдың. Әйбәт шәп. Ойын барышында енді алдан жауапны әйтер үшін баштан һәр бірігіздің сигналы болырға тиіш. Қышқыру, тауыш енді сізнекі бұла. Біз деп қышқырасыз әйі. Һәм сізнекі бұла. Әзір. Міне бет, нешік жайлы. Театр артистларына ойнауы рәхәт шол. Шол айтып достар, біз барыбызда әзір бірінші турны башлайбыз. Бірінші турны башлап жібер алдынан, мен енді әр бірігіз білінде әкіріңнен шулай әңгәмә қырып сөйләшіп отырыбыз. Бірінші болып Фәнис, абзы деп әйтеймі, абы деп әйтеймі, брат деп әйтеймі екен. Нишек тәярый? Нишек тәярый, еймі? Фәнис абзы, менә шундай сұрау береймін әлі. Сіз енді театрда біріншігіне, ел біріншігіне күн түгіл. Театрның енді түбі тамырымнан аңлайсыз, білесіз. Менә бүгінгі театрның халәті. Театрның бүгінгі халәті Аллаға шүкір. Оның үткені нашар болмады. Оның келешегі башы да әйбәт болашақ, Аллаға берсі. Тағы да әйбәтрәк болашақ. Тағы да. Ескеш болашақ. Біз ішләп тұрсақ деген еймі? Біз ішләп тұрсақ, исен сау болсақ, шо команда, коллектив болса, бар да әйбәт болашақ. Амин. Барлық қияллар, барлық тіләклер шыңға ашып, менә шушындай гел оптимист болып, гел алға атлап, мотор етіріп, халқыбызны, милләтібізді сүйіндіріп, шатландырып мына тұрға насип болсын деген тілекте қалабыз. Енді біз жырлау тапшырудың бірінші турында бұлай ойнайбыз. Қазір экран білән бәйлі. Экранда 3 сурет барлыққа келешек. Менә шушы 3 суретке қарап, сіз әйтергә тиеш. Мұнда нинди жыр яшірінген? Жырның исеме. Жырның исеме. Кім башқара? Аларында айтып берсәгіз, енді 10 баллы беребіз де қоябыз. Бізге баллар пашу. Қарайбыз, иқтибар экранға. Нинди жыр яшірінген? Әзір. Түгел генә мақтаулы исем алған, Татарстанның ат казанган исемен алған
Ирке башкаруында Теләк дигән җыр. Allah, менә бит, кырым мәхәббәт күгәрсеннәр инде. Кычкырып та әйттеләр, җавабында әйттеләр. 10 балл, дөрес, Иркә, Теләк җыры белән. Сез килешәсездер бит? Килешәбез. Җавабы шулай бит. Аптырап карап Аптырап карап тормагыз. Конечно, Фәниз абзый үзем шушы клипта катнашып бергән ничек белмәсен инде, әйме? Рифат, мин аны үземне күреп тә түгел, әйме? Әнә шушы су белән талдан таныдым. Үзеңнән танымадың әле. Үземә игътибарда әйтмәдем әле мин. Ярар, алай да 10 баллы биреп куябыз без сезгә. Рәхмәт. Һич шиксез. Дәвам итәбез. Карыйбыз. Ага. Без. Кушлысызмы? Әнвәр Нургалиев. Кит әле. Кочаклама яратмыйча. Каян беләсең? Үзем төштем. Монда сезгә шулай туры килгән. Берсе Иркәдән, берсе Әнвәр Нургалиевтан. Шуннан да Әнвәр Нургалиев. Менә Әнвәр шикелле шулай утюклап кына торасы килә. Шундый рәхәт, шундый җайлы. Бик зур рәхмәт, сезнең командага да 10 баллны биреп куябыз. Ура! Каршы килмәйсезме? Аллага шөкер. Килмәсәгез генә. Дәвам итәбез. Нинди җыр яшеренгән? Акчалары ничә сум икән? Акчаларын саныйлар әле булар монда. Җырны уйлаучы юк. Менә сез бит инде театрда эшләйсез. Сезгә хезмәт хакын картага күчерәләрме, кулга бирәләрме? Ничек итәләр? Картага Хәзер картага Карта пешерәләр. күчерә. Менә шушы хезмәт хакы ала торган көн нинди көн? Күңелле көн, әзер, Әзер, әйе. күңелле көн. Күңелле көн. Менә шулар барысы бәхетле көн, көтеп алынган көн, фәлән көн, тегән көн. Ул шушы көн була. Мөгъҗизә бәйрәм. Иң яхшы Иң көн, яхшы. әзер. Иң яхшы көн. Иң яхшы көн була шушы көн. Менә шушы иң яхшы көн дип кем башкара, кем җырлый безне? Иң яхшы көн. Булат әйт. Синнән башка бер кем дә Көн, иң яхшы көн. Чәчкә дигән. Чәчкә. Дөрес, шәшкә курыкмыш рәхәтләнеп шәшкә дип әйтәләсең, Барысы да әле алда, шуннан да. Инде менә иң яхшы көн дип сез әйттегез, шәшкә дип. Сезнең команда әйтте, шуңа күрә 10 баллны кыл урталай бүләбез дә 5 балл сезгә. Бирәбез. Бәт, дәвам итәбез. Риза. Менә монысында нинди җыр яшеренгән икән. Шәҗәрәләр дә бар. Дуслар, туганнар җыелганмы монда, кемнәр җыелган? Бер кем дә без дими, бер кем дә әзер дими. Димәк, җавап та юк. Илназ бак, ярый әле син бар туганым дигән. Син бар ярый әле, мин бар нихәл туганым дип Дәшәргә. Ишеткән бармы бу җырны? Бар. Бардыр шул, бардыр. Инде кызганычка каршы бер балл да бирә алмыйм бер командага да. Эшләтәсең. Бары тик беренче турда 3 сорауга төгәл дөрес җавап биргәнегез өчен рәхмәт әйтеп күчәбез икенче турга. Икенче турны башлап җибәрә алдан Гөлназ. Инде шундый карап Юк, андый куркыныч сорау бирмим. Күзләреңне алай зур әйтеп карама миңа. Булай гына. Без инде сине ничек дип әйтим? Син театр артисты гына түгел инде. Без инде сине кинолардан күреп беләбез. Менә сиңа кайсы җиңелрәк? Кинода катнашуым әллә тамашачы утырган җиргә чыгып спектакльдә катнашуым? Спектакльдә. Рәхмәт. Мин шундый озак итеп сөйләр дип бер сорау биргән спектакльдә иде. Дәвам итәбез. Икенче турда инде хәзер экранда шаяк төрле сүз тизмәләр чыга. Алар инде бер җырдан әлбәттә буталган кинодагы шикелле башы ахыры булырга мөмкин, уртадан килеп чыгарга мөмкин. Әмма дә ләкин сезгә бары тик кайсы җырдан һәм нинди җыр икәнен генә әйтергә кирәк булачак. Карыйбыз экранга. Yollarımda yürüyeyim. Yollarımda yürüyeyim. Yollarımda yürüyeyim deyip kine indi anlap bulmaz. Tağım birer sözüne küs salıp yalqınında məhəbbətinin yollarında yürüyeyim.
Бик кызыклы булды әле бу. Йөрим күзләп. Ирем күзеле. Ялкынын да мәхәббәтнең йөрим күзләп, юлларында йөрим. Фикерләр, вариантлар бармы, юкмы? Ялкынын да мәхәббәтнең йөрим күзләп, юлларында йөрим. Әйдә, менә чыга башлады бит инде. Син дип. Бер вариантта юк, бугай шикелле тиспетем, тагын бер сүзенә генә күз салып узыкта булса, яширәк. Син дип яширәк. Ялкынын да Без, Булат, әйт, менә моны әйтсәң мин 100 бал бирәм. Синең җырың түгелме соң бу? Түгел, конкретно әйт. Рифат Зарипов. Конечно, Рифат Зарипов. Нинди җыр? Сине күреп. Дигән җыры. Эй, рәхмәт. Менә сразу беренче сүзе чыгып белән тануы шундый приятно. Yanım dürülüp Yarattırdın gashik ettin minin nişilep Yollarımı da yerim seni yerim күзелеп. Менә шушындый җыр бар минем. Шәп җыр, шәп. Ишеткәнебез бар. Ишеткәнебез бар. Бик зур рәхмәт. Җылый тыңлыйбыз диген. Рәхмәт, бик зур рәхмәт. Ну, 10 балны сезнең командага биреп куябыз инде һәм дәвам итәбез. Улай ук сүзләр башым куйдым. Илсия Бәдретдинова. Илсия Бәдретдинова, нинди җыр? Күкрәгеңә барып, башым куйдым. Мин генәме шулай ялгышкан. Фәрит, бер сүз белән инде аңлашылды. Muhtaç idim, argan idim. Yürek sanıştan kükrəgine. Başım koydum yalgış, Min gənəmi şulay yalgışkan. Илсия Бәдретдинова, bunun için indi 10 balını sizin komandaga sizge verip koyabız. Hem devam etəbiz. Işıklarga. Bir söz bilen gene indi җыр икәнен тавып булуы әти дисә, чәчәк кебек. Işıklarga әти дисә. Уйынымнан шар. Кызым үсә. Гөлüm үссә. Gülüm üstüne de karı kaydağız. Kızım üstüne gülüm. Монда Cevap? ярдәм итмәй. Cevap yok. Kızganışka karşı Rayas Vasиховның kızım üstüne gülüm üstüne diyen jırı idi bu. Ayaz kökler tilep yaşayım ilgönüme Şeşek kibik kızım gülüm üsek Авыр сораулар бересез безгә. Менә мин монда театр карап торган шикелле. Bir шылмагыз, бу жырлау окей, бу театр түгел. Монда бары тик балалар гына бирелми. Күчәбез чираттагысына. 20 икән. Дәвам итәбез сезләрне. Тагын bir 20 икән. Әйдә подряд чыгар әле. Юлларны белеп, тагын bir 20 икән. Кая йөгерә, кем йөгерә, ник йөгерә, узын атна. Римас булды бу, Римайым. Нинди җырлар соң бу? Без белмәй торган. Без Әйләндер. Жанова. Дөрес, Бер атна. Фәрин, молодец. Bir atla. Менә Tağın bir atla. Tağın bir 10 bal. Ура! Эфирда жырлау китапшыру дуслар, һәм инде мин Рифат Зарипов сезнең белән бергә, сез дә безгә кушылыгыз, бездән аерылмагыз. Безнең белән бергә булганда күңелле дә, кызык та булачак. Без инде уенны дәвам итәбез. 3нче турга килеп җиткәнбез. 3нче турны башлап җибәр алдыннан, Алсу, сезгә шундый бер сорау. Инде театр, сәнгать, иҗат барыбер дә булса буш вакытыгыз буладыр. Менә шушы булган буш вакытны ничек уздырасыз? Ирем белән бик аз күрешәбез. Шуңа күрә, әйе, ул да сәнгать өлкәсендә эшләгәнгә күрә бик аз күрешәбез һәм шул моментларны бергә булырга тырышабыз. Ай, менә бит инде, менә гаилә дип, ирем дип янып киеп яши торган Алсуга алкышлыйм. кызартасыз. Кызарма, шуннан да. Инде 3нче турда без бысы бигрәк тә күңелле тур. Монда экранда пәйда булачак
bir сурет, артист. Артист дип әйтгәндә, алар ике артист әмәдә ләкин. Бергә кушылганнар да, шушы ике кешенең йөзен бергә кушкач, bir менә матур гына шәхес килеп чыккан. Менә сезгә бары тик танырга кирәк була. Кем белән кем кушылды икән? Игътибар экранга. Әзер. Әзер командасыннан. Шешке белән Ләйсән Гимаева. Афәрин! Шешке белән Ләйсән Гимаева. Дөрес. Дәвам итәбез. Кем бу? Бу кем? Әзер. Әзер. Булсагыз Бер ягы Булат Нигъмәтуллин булырга тиеш бугай. Илһам Валиев кадашаган һәм Берсе Илһам Валиев ахырайы. Илһам Валиев һәм юк. Юк кызганычка каршы. Марат Шайбаков һәм Рамил Хайретдинов дигән җырчылар. Дәвам итәбез. Әзер. Biz Әзер. Без әзер. Мин дә әзер диләр. Азали Зиннәт белән. Азали Зиннәт белән. Азали Зиннәт белән. Гөлназ Сафаровага шаган белмим. Сезнең фикер? Азали Зиннәт Азалия белән. Зиннәт. Асыл яр Дилә Нигъмәтуллина. Дилә Нигъмәтуллина. Әйе, Дилә Нигъмәтуллина, Азали Зиннәт. Но әзер командасына бирәбез инде ул балны. Сез дөрес әйттегез. Siz de katlaşırga yarı bu turda, Yarı, yeme? yarı. Tarafına otururga söyle. Devam edemiz. Әзер. Biz. Ezir diye. Asaf Valiев белән Мәсхүд. Mesut İmaşov. Yok, İmaşев түгел, Юлдашев. Maksut Yuldaş. Maksut Юлдашев. Yok. Asaf Valiyev. Sizin varyantlar. Asaf Valiyev bilen. Bilen. Tağın bir kişi. Tağın bir kişi. Dürüst bey. Tağın bir kişi kim elu? DJ Радик. Moskova DJ Radik. Молодцы. Менә бит. Bu turda indi 5 bal bölüp birilә. Бик зур рәхмәт. Дәвам итәбез. Әзер. Biz. Зейнәп Фәрхәтдинова белән. Әйе. Алсу Фазлыева. Әйе. Түгел. Ләйсән Гимаева. Түгел. Тагын Эльмира Сулейманова. Әйдә, бөтен эстраданы санап кетик әле. Зейнәп Фәрхәтдинова икән. Зейнәп Фәрхәтдинова икән, дөрес. Дөрес, әйе. Шәшкә. Дөрес, шәшкә. Зейнәп Фәрхәтдинова һәм шәшкә. Шулай ук 5 балны бүләбез дә Эшкә бирәбез. бер чыккан әйтеп үлмәсә, ике дә чыгарга мөмкин юк. Шәшкә ул постоянно чыга. Шәшкәне һаман мин әйтеп торам. Дәвам итәбез. Һаман өйрәнеп бетә алмыйм. Әзер. Без идек, сез беренче кычкырдыгыз. Әнвәр Нургалиев. Белән. Шулай булсын ди, бер Әнвәр Нургалиев, берсе кем? Айваз Садыров. Сез без дип кычкырдыгыз да, баш силкеп кенә утырмагыз. Без Юк, дигән әзер дип мин әйттем бит беренче. Мин беренче әйттем бит әзер дип. Тоймы. Ярар. Әнвәр Нургалиев һәм Айваз Садыров. Айваз Садыров түгел. Так сакаллы. Гөлназ, бар тик синең ишең генә менә монда экран бар, монда карыйлар. Вай, әлләрәсә Кытайдан. Кытайдан Бик Шәнтәев. Бик Шәнтәев Камал театрында бу тамагы Кытайдан түгел. Ул түгел. Ул түгелме? Рамил Әймәтдинов. Түгелме? Түгел. Дөрес. Дөрес. Рамил Әймәтдинов, Әнвәр Нургалиев. Аллага шөкер, инде бу турда да, бу инде да сезгә бишәр балны бүлеп бирәбез дә. Өченче турны ярып чыктык. 4-нче тур, Булат, 4-нче турга хәтта килеп җиткәнбез, әле мин сиңа бер сорау да бирмәгән. Булат, менә каршыда экран. Әйе. Булат, каршыда безнең камералар. Әйе. Син Кариев театры артисты буларак, Әйе. хәзер безнең тамашачыларга әйтергә тиеш. Нинди спектакльләрне алар обязательно парад килеп карарга тиешләр. Шакыр әле. Киттек. Кейди Камилланың Куян Эдвардның гаҗәеп сәяхәте дигән спектакльгә килергә киңәш итәм. Шулай ук татар классикасы да бар безнең Галия Вану спектакле Башмагым. Тагын Мәхәббәт шугарчылары. Әйе, мәхәббәт шугарчылары. Узакламый премьералар булачак Алла берса, Кәҗүл читек әйтеп үткәнемчә, Ләйлә Мәҗнүн. Әле күптән булмады, Ут чәчәге. Ут чәчәге күптән түгел генә бер премьера үтте. Һәм гомумән безнең театрыбызга рәхим итегез, без сезне көтеп калабыз. Репертуар бездә бик бай. Әйе.
Булат, рәхмәт. Менә бит үзе генә түгел, бөтен театр артистлары белән дип әйтеп булмый. Шунда отырган артистлар барса сезне үзләренең премьераларына, спектакльләренә чакырып калалар. Чыннан да йөрик, барыйк, күрик, үзебезнең дәрәҗәбезне арттырып, ял итеп, рәхәтләнеп кайтыйк. Шулай бит? Кайчан киләсез? Көтеп калабыз. Чакырсагыз, любой вакыт киләбез. Көтеп калабыз. Чакыру биргән җиргә без һәр вакытта йөрибез. Инде 4нче турны уйныйк әле, достар. Менә 4нче турда бу шундый яңарак кына уен. Монда без җырны тыңлыйбыз, музыкасын тыңлап барабыз да, менә кылт кына бер урында сүз үчеп калган. Менә шул сүзне бары тик сезгә табырга кирәк. Ярар. Җайлы бит инде, Жайлы. Әгәр таба алмасагыз, мин сезгә берничә вариант тәкъдим итеп карармын. Кайсы туры килә дип саныйсыз, шуны сайлап аласыз. Тыңлыйбыз. Беренче Кәҗүл Читек командасы белән уйныйбыз. Тыңлыйбыз. Киттек. Мәхәббәтемне таптым, ярты дөньяны гиздем. Аякларымны сизмим мин, яртканымны таптым. Кайда басканымны сизмим. Менә шуны дәвам итеп сүзеңне табырга кирәк. Монда 3 вариант. Кайда басканымны сизми, үз бәхетемне таптым. Кайда басканымны сизми, мәхәббәтемне таптым. Кайда басканымны сизми, миллионершыны таптым. Миңа 2 вариант ошый инде. Үз бәхетемне таптым, мәхәббәтемне таптым. Әйдә үз бәхетемне. Кайсын сайлап алабыз? Әйдә, Гөлназ, әйт. Миллионер шайбәтрәк бит инде. Юк. Нас. Әйдә, уйла. Дөнья Уйла, акчага уйла. кырылмасын әле. Әйдәгез үз бәхетемне таптым. Миллионер. Үз бәхетемне таптым. Булат, Үз бәхетемне таптым. үз бәхетемне таптым. Тыңлыйбыз? Мәхәббәтемне таптым, ярты дөньяны гиздем. Аякларымны сизмим мин, яртканымны таптым. Кайда басканымны сизмим, үз бәхетемне таптым. Эй, молодцылар! Менә бит, менә эй! Ура! Шатлыклары эшләренә сыймый, чөнки 10 балны алып куйдылар алар. Сез дә шатланасызмы алар өчен? Әйе, шатланам. Бик шатланам. Йөзегезгә чыккан шатлыкларыгыз, йөзегезгә чыккан. Шундый шат. Хәзер менә сезне дә сынап карыйбыз, нәкъ шулай ук сезгә инде башка төрле җыр булыр. Игътибар белән тыңлыйсыз гына. Киттек. Жәйге жиледәй, жылы йомшак булдым көзгә жиледәй. Үстең үзәкне җиргә чәчтем. Янар хисләремне белмәсеннәр әле. Менә телмәсеннәр әле үзәкне, телмәсеннәр әле йөрәкне, телмәсеннәр әле нирваны. Нервысы чыгып кала. Нервысы чыгып кала. Миңа ошаганы чыгып кала инде. Йөрәкнедер, минемчә. Телмәсеннәр әле. Йөрәкне. Шулаймы? Хә? Йөрәкне калдырабыз. Йөрәкне. Ир кеше сүзе. Ну, яра. Тыңлыйбыз? Жәйге жиледәй, жылы йомшак булдым көзгә жиледәй. Үстең үзәкне җиргә чәчтем. Янар хисләремне белмәсеннәр әле йөрәкне. Әфәрин, молодцылар, Шалландыгызмы? Без шатланабыз. Бик шатланабыз сезнең өчен. Уен кызганнан кызамында, достар. Шатлыклар беребезнең дә иченә сыя алмый, тышка чыга башлады. Дәвам итәбез. Сезнең команда белән Кәҗүл Читек командасына тагын бер җыр тыңлыйбыз. Синең алдыңда башымны түбән иям. Яшермичә борчуларны сөйләп бирәм. Аңлый алмас мине дип һич тә Аңлый алмас мине дип һич тә уйламыйм. Аңлый алмас мине дип һич тә курыкмыйм. Борчылмыйм дигән сүз бар. Кайсысын сайлыйбыз? Ярар, курыкма. Курыкмыйм. Курыкмыйм. Курыкмыйм диләр. Менә куркырсызмы, юкмы тыңлап карыйк. Синең алдыңда башымны түбән иям. Яшермичә борчуларны сөйләп бирәм. Аңлый алмас мине дип һич тә курыкмыйм. Ай, курыкмыйм Булат, рәхәтләнеп. Елмаеп сөйләсәң була. Молодец. Әйдә басып та бит күрсәтәле. Юкмы? Юк. Ой, яна. Күчәмез ул. Хәзер сезгә тагын бер генә сынап чыгып карыйбыз да, бер җавап икән балларны бирәбез. Мину киләп, сине минегә, йөрәгем күк сиңа.
Kabul et, kabul et. Kabul et, taşlap git. Kabul et, sabır et. Yüreğim tik sana anı kabul et, kabul et. Yüreğim tik sana anı kabul et, taşlap git. Sabır et. Mine üç varyant. Kabul et, taşlap git, sabır et. Ayt алсын. Üçüncü variantını. Sabır et. Sabır et. Sayladık. Enişlep taşlap gitti. Gerek mi? Direkt mi? Yok енді ташлап. Enişlep kabul et tügül. Mine o variantını da men oylagam idem. Aslında uylagan emas. Eyye. Penis ağay nesne uylagan iken. Ol üçüncü variant diye oylayım. Kabul et, ну, biraz gına sabır et deyip neşektir xатын kızın әзір тыйнақлылығында беремен. Şu sabır et bola. Külki jırlarını mine sizden şekilli şulay fikirlep uylap yazıp çıkarsınlar yol. Fenis abinin logikasını tınlap, üçüncü cevapını Sabır eti kaldırabız. Eyye, sayılıyız. Dürüst. Dip uylisiz insiz. Kabul et. Kaysısı oldu indi? Logik irekmi iken. Anladım. Eyttim bit. Yılanday tillerim bilen şaştım. Kabul et. Nu yarar indi bir 10 bal olmagandan ellenerse yoğaltmadığız değil mi? Yok elbette. En mühimi katnaşu, fikirlerini aytı. 4-nji turda ahırına yakınlaştı dostlar. Indi 4-nji turgana tugel. Tapşırığımız da ahırına kelip jetken eken. Matur ittirip, teatr artistlari bilan başlap jibergen edik. Vaqt degenin sizin mide uzay eken olaymy? Sizning sezon da aşlay uzadır. Başlap gına jiberesiz. Ütüp de gider. Ütüp de keteymi? Andan yana premierlar. Şolay. Ey, her birimizin de işi жеңілlerden tugel indi deyip aytып bolmayı. Allah'a şükür. Bulganına şükür etip, bulasına ümit etip, kuanıp, şatlanıp yaşarga nasip olsun. Hem indi barlık turlarda da katnaşıp, kaysıgız neşe bal toplaganın aytırır vaqt kelip jetdi. Şulay aytып, ballarını indi dostlar sonasak, sonamasak da mine teatrның artistlarının birdem ekeni, dost ekenleri hatta jırlauga kelgeçtinde belgili boldu. Hak. İkigizin de ballar bir tegiz, dostluk жеңді! Құтлаймыз. Барығызын да құтлаймыз. Рахмет. Сізге барығызға да бек зор рахмет. Енді уақыт тауып, біздің тапшыруға келіп, біздің тамашашылар білән аралашып, көрішіп, сөйләшіп, өзіңіздің болған ішкі көңілләріңізді білән ортақлашып, кеткеніңіз үшін сізге бары тек баш иіп рахмет айтамыз. Енді ижадта оңышлар насip болсын. Amin. Жырлау китапшырының ақырында өзіміздің матур дәртті жырларымыз білән жырлашып, сау болашық әлі достар. Araştırma meni, sataştırma meni, sakla meni, yalgış adımlardan. Yaş gerek kaynar, benim suyuk hissi, tek ol senin işin kabınmagan. Araştırma meni, sataştırma meni, bulay da bir erni bu köngel. Sınarına senin, anın revişleri, tek ol tügel. Sin ol tügel. Adaştırma meni, sataştırma meni, bulay da bir erni bu köngel. Sınarını da senin, anın revişleri, tek ol tügel. Şu sin ol tügel. Urlama ol hisni, sinnet onun tüslü. Duyulganıga koyşak köngülüme, ernüllerden argan, sağınudan talgan, hisler ezir taşıp tügellerge. Adaştırma meni, sataştırma meni, bulay da bir erni bu köngel. Sınarını da senin, anın revişleri, tek ol tügel, şu sin ol tügel. Adaştırma meni,
рәвешләре, тик ул түгел, шу син